Февраль айының азак көннәрен без ел сайын зарыгып көтәбез. Бу кыш фасылы да тәмам дигәнне билгели һәм инде шул ук вакытта 27 февраль көнне яраткан кешебез, Иске Мастык авылында гомер кичерүче Сунчелиева Румия Зариф кызы туган көнен каршылый. Быелгысы елны бәйрәме үзенчәлекле, матур, түгәрәк тантана. Газиз әни безгә, яраткан тормыш иптәшеме, кадерле әбикәебезгә 65 яшь тула, дип язганнар тапшыруга ире Расим Мунирович. Улы Рамис, кызы Гөлнара, кияве Фәргать, оныгы Данис, кода-кодагыйсы һәм барча туганнары. Яраткан хатыным, кеше яшәгән сайын зирәгәя, тәҗрибә туплый. Тормыш койган сынауларны үтә. Нәк менә синең кебек тормышчан, олы жанлы, хөрмәткә лаек, төпле акыллы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер булган олы кешегә әверелә. Менә син дә шундый ук олы тәҗрибәле кешегә әйләнеп, гаиләбезнең җылы учагын саклаучы матур хатын, газиз әни һәм яраткан әби булып яшисең. Бүген сине юбилеең белән котлап, ихластан бары бәхет, саулык, сәламәтлек телим. Һәм тагын бер тапкыр бик нык яратам дип әйтәсем килә. Гаилә дигән дәүләт бик җаваплы. Уйнап кына аны кормыйлар. Сабырсызлар, хөрмәтсезләр анда бергә озак тормыйлар. Бер-беребез өчен җилкән булып, йөзеп чыгык тормыш диңгезен. Син терәгем булсаң, бар давылны җиңәргә дә әзер мин үзем. Яратканым, бүген синең туган көнең. Безнең гомерләрнең тик башы. Алла бирсә уртак юлыбызның бәхет, шатлык булсын юлдашы. Язмышыбыз сине миңа язган, мине сиңа диеп юраган. Күкләр безгә никах укыганнар, Аллаһыбыз бәхет юраган. Котлы булсын алтынкаем туган көнең, сау сәламәт булып мең яшә. Гомер буе безнең юлларыбыз булсын иде һәр чак янәшә. Иң кадерле, иң сөйкемле, иң ягымлы, иң сөекле яраткан әниебезне, әбиебезне чын күңелдән иң матур юбилее белән тәбрик итәбез. Һәм аңа безнең тормышыбызда иң зур роль уйнап, уң як фәрештәбез булып яшәгәне өчен рәхмәт укыйбыз. Әтиебез белән икәү һәр чак шулай иңне иңгә куеп, олыгайган көннәрендә җырга моңга тереп, тигез, матур гомер итәргә телибез. Саулык, сәламәтлек сезне ташламасын. Бәхеткә, шатлыкка теренеп, озын-озак итеп яшәгез. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кышып, килә сине тәбрик итәсе. Килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Син яшь әләнкәй, шибәр әле, чәчләреңә бәсләр кунса да. Иң кадерле кешебез син безнең, ничә генә яшең тулса да. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күгәнкәй, синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Салкын карлы кышта тусаң да син, яз кояшы һәр чак күңелеңдә. Һәр вакытта йөзең көләч булсын, балкып яшә гомергә. Кояшыбыз, җәебез син, син безнең сулар һава, ал чәчкәләрдәй ягымлы, иң назлы гүзәл ана. Ай нурыннан нурлырак синең алсы йөзләрең, моңлы бер көй булып яңгырый әйткән һәр бер сүзләрең. Син йортыбыз бизәге, туар таңның син яме, еллар кебек озын булсын, әнием, гомерләрең. Хөрмәтле Румия Зарифовна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә алар сайлаган матур җырны юллыйбыз. Бәхетле булыгыз.